Лебану, сұлуым еркем, Исмағил ораға кіре бейт. Халил бәғірім, мен мәңгі аңа барашақ түгілмін. Яқшылық білән бермәселер, мен сеңа ябышып шығашақмын. Тілейсіңмін, мен ертегі аушы жіберешекмін. Ертегі өк? Неге ертегі қадыр күтерге? Әйда бүгін өк. Тоқта Фәннүр, пьесада мұндай сөздер жоқ. Гүлназ, вақыт қыса бет қалып тапшыру башланы. Әйда тапшыру біткеннен соң өнер бізді еркенлік арайма. Достар, башлайбыз. Менің полиция боласы келген еді. Язлар жетсе, ташы мәхәбәтім. Әйе. Меңа тискері рөл білмейлер. Бәлки ул минем табиғатымдыр, бәлки мен ул табиғатны әлгә белмимдер. Кем телейді сылашырға? Минем манашқы деп ертәләр. Сәлем. Театрға көптен барғаныңыз бар ма? Бүгін театр бізге өзі келді, чөнки бүгін қонақта Гүлназ Ғалимуллина. Гүлназ Ғалимуллина. Кореев театрының бір сандуғашы. Кешегі Гүлназны бүгін танымассың. Сәхнеде әлбәтте. Бір күнні Ғалияваны ул, бір күнні кірпі. Сүйкімлілігі ташыған. Ул кілсе театр диварлары ірі бүктіші. Дивар білән бірге тамашашы дәрі. Танышмақтан башлысы келе. Әнәлері өзі білән йүри, өзі түге білмей. Нәрсе бұл? Кірпі. Күріпі. Әне шын андай танышмақ білдім екен сіңа? Білмейсің? Кірпі рөлім бар. Кірпі рөлім бар. Кірпі рөлім тарап кетігелі Гүлназ башқаруында. Мума! Тәбілеміз! Әйе! Олар! Күре! Сен нәрсі? Сен бүтінлей оқымағансың китабыңны. Бұл бет ағулы күмбе. Бұл шебер күмбесі. Мұны ошардай баррамын. Ай, күре! Uyanma, sürpriz hazırlayayım. Mene bu bolunu bir ağaçka beylep uyan da. Гүлназ, мене сіздің шушы спектакльдегі кірпі малайы кедік. Нендей оңайсыз халде қалғаның бар, һәм нендей шығу елдап қалың бар өзіңнің? Мен оңайсыз хәлләргә бик сирәк калам. Чөнки бар нәрсә һәрбер адымым уйланылып эшләнгән. Ни өчен актер булырга уйладыгыз һәм бу теләгегез ничек туды? Мин гомумән актер булырга хыялым юк иде. Минем полиция буласы килгән иде. Полиция? Әйе. Ләкин 5-нче классларда мин театр түгәрәгенә йөрдем, шулай ук бию түгәрәгенә, җыр түгәрәгенә. Ләкин аңа карамастан барыбер нигәдер театр дип бер дә уйланганым булмады. Менә 11-нче классларга җиткәч, минем театральный кружоктан укытучы бер сүз әйтте, шундый кызык кына. Менә күпме укучыларым бар ди, күпме укучылар укытып чыгарам ди. Һәм нигәдер менә шушы бер укучымның да театральный училищега кергәне юк диде. Мен әйтәм, әйдәгез Римма Рифовна, мин керәм. Хәзер полиция хезмәткәрләрен күргәчтен күңелең кузгалып китмиме? Уйлаган бар. Менә мин дә шулай йөрер идем дип. Минем холкымда да калгандыр ул бәлки. Менә уңайсыз хәлләргә калганыгыз юкмы дип сорыйсыз бит. Бәлки менә шул ниндидер контроль булганга күрә уңайсыз хәлгә калган юктыр. Һәм менә мин ничектер холкым милицияга да яхшы барыр шикелле. Әлбәттә, кайбер вакытта әллә яңадан укырга кергәнме әллә дигән уйлар да була. Чөнки барыбер белем инде ул. Күпме укысаң да җитми. Минем өчен. Менә шушы башка юнәлештә. Әйе. Син театрдан китә алыр идеңме? Юк. Театрдан китмичә параллельнеме? Әйе.
Қызық фикір бұл. Мен шундай көп түрлі һөнәр иясе булырга телим. Гүлназ, менің қолыма сенің кішкене шағындағы фотографиялар келіп білектім. 3 фотография, хамада үшісінде 3 түрлі Гүлназ, 3 түрлі құлықлы кіші кідік. Қазір міне біз шул кішкене Гүлназға қорап кеттік еме, хам сен har fotografiyada to'xtayashaqmiz. Ham sen shuni bizning aktrisa, shu kichkina Gulnozni yuzing bilan bizga ko'rsatirsin. Yani hozir qobatlay olasizmi ekan shu kichkina shag'indagi yuzingni? Nima Gulnoz bunda? Ayta bizga shu Gulnozni ko'rsating. Шулай ойлағаным. Бұл вақытта әни сіңлім білен больницаға ятырға кеткені. Сен шуан күнә шундай деп ойшандың. Мұғайынығы әтейем yok yandı. Нәрсе түшіресіз енді мені деген күн. Қазір. Yok ne? Yok mu? Yok. Ешкенде yok қазір. Ол бек терең керек, іш керек кіріп. Yok. Шулай. Мынсы сен де революционер Гүлназ. Аба. Қазір. Yok, орын жиылмаған. Бұрында жиырылмаған. Нәрседір сөйлеу. Кімедір ашыш қандай. Бұл сен әненділер yazылған пьеса бойынша шығып отырып, енді өзіңді ойнау қиынырақ мені. Қиын, өзіңді ойнау қиын. Әміне сен, қойса сенің ішін құлқыңа көбірек түрі керек, қойса фотография. Үшісі де? Үшісі де? Әйе. Сен үш түрлі ме? Бек көп түрлі. Мен үшіншісі деп ойлаған едім негедір, көбірек үшіншісі де көбірек едім. Икіншісі де, менға қос. Сізге сен құршаққа ұқшаған деп әйткен әрі бар ма? Бар. Көп үшірақта біздің құян Эдвардта мен құршақны ойнем шыл уақытта енді. Құршақ. Нонда гримнанда тұра енді. Яңа театр бинасына көшу, шәхсән сіздің тұрмышығызға нендей өзгәріш кіртті? Шушы бинада гіл өзі біздің спектакльлеріні ойнау, күн сайын спектакль ойнау, күнге 2-3 тапқыр, 3-4 тапқыр спектакль ойнау, өзі біздің бина болғаш бірді сезілмей. Әр бір спектакль бик рәхәт үтә. Һәм үзеңнең гримеркаң, үзеңнең өстәлең, үзеңнең әйберләрең бер нәрсә җыярга кирәк түгел. Үзеңне күрә бер рәхәтлек. Китәсе юлыймы? Әйе. Менә иҗади яктан ничектер үзгәртә мөһиммен? Иҗади яктан безгә менә директорыбыз Гүзәл Рәмзиловна тамга дигән лаборатория оештырды мәсәлән. Әгәр безнең бина булмаса, бу булмас иде. Шушы лаборатория ярдәмендә без үзебезгә бик күп тәҗрибә җыйдык. Башка режиссерлар белән эшләп карадык. 3 көн эчендә спектакль чыгарып карадык. Иртәнге 5-кә кадәр. Бик яхшы спектакльләр чыгардыгыз. Син кайсы режиссер белән эшләгән? Мин Илшат белән. Илшат Мөхәддинов белән. Әйе. Ул миңа иң ошаган эскиз булды әлбәттә. Һәм бик көчле. Минемчә, һәм мин күрдем шул вакытта Корея театрындагы артистларның потенциалын күреп кайттым беренчедән. Әйе. Һәм ничектер сезнең шундый сыгылмалы һәм үзгәрешләргә әзер булуыгызны күреп кайттым. Мында инде сораулар килеп җитте безгә. Димәк, беренче сорау. Бүгенге театрга нинди үзгәреш кирәк дип саныйсың? Бу инде безнең әле башланган әңгәмәбезнең дәвамы кебек килеп чыкты. Нинди үзгәреш кирәк дип әйтә алмыйм, чөнки әлеге көнгә кадәр барлык үзгәреш тә миңа ошап бара. Үзгәреш кертү инде ул безнең директорыбыз, режиссерыбыз. Син инде мага җавап битең, син лабораторияны көтәбез дидең. Лаборатория үзгәреш бит инде ул сезне үзгәртә торган артистларны, театрны да инде үсешенә бер яңалык кертә торган нәрсә. Гөлназның тавышы искиткеч. Ник җырлатмыйсыз дип сорыйлар. Минем иң курыккан нәрсә җырлау. Бик Бик каты матур җырлангандыр инде бу синең. Үзең теләгән җырны теләгәнчә.
Язлар белән син килерсең төсле, мин язларга шундай ышанам. Язлар җитсә, ташый мәхәббәтем, минем күңел язга охшаган. Жыр юлынан китәсе дип бер кашында уйламадыңмы? Мин үземне җырлый беләм дип та санамыйм. Берсен генә әйткәндә. Син үзеңне җырлый беләм дип санамыйм дидең, ә менә синең турында башкалар ниндирәк фикердә икән, тыңлап китик әле. Так. Сәлам Гөлназ. Сәлам Гөлшәшәк, исәнмесез, студия кунаклары. Без Гөлназ белән 2014-2015 елларда Ак чәчәкләр сериалын төшергәндә бик дуслашып, якынайып киттек. Гөлназ инде бик күңелле кеше, без аның белән съемка вакытында көлеп туктый алмыйдык. Инде безне хәтта режиссер орыша да башлайды. Чөнки без һәр нәрсәдән кызык табып, бер-беребездән кызык табып көлә идек рәхәтләнеп. Һәм камерада кып-кызыл булып басып тора идек. Шуңа күрә режиссер инде безне орыша иде. Ой, булар икәү очрашсалар, буларны көлүдән туктатып булмый дип. Гөлназ, сиңа уңышлар, сиңа гаилә бәхете. Кино өлкәсендә дә, театр өлкәсендә дә яңадан-яңа зурдан-зур рольләр, яңа образлар тудырырга язсын, Алла бирсә. Инде сорауым шушындый, әгәр дә иртәгә сиңа Голливудтан шалтыратып, әйдәгез әле безгә hello дип инде әйдә әле безгә кинода төшергә килегез әле дисәләр, син башта гонорар күпме дип сорар идеңме? Әллә инде сценарий һәм минем ролем, минем образым нинди дип сорар идеңме? Ихластан җавап бир әле. Нәрсә кызыграк сиңа? Сценариймы, әллә гонорармы? Голливудка чакырган очракта. Яли. Әлбәттә сценарий. Бит сценарий. Мин бер вакытта да гонорар акча турында уйлыйм. Әгәр Золушка әкиятен уйнарга туры килсә, андагы кайсы рольне сайлап уйнар идегез? Беләсез нәрсә дигәсе килде? Тышканны дип. Әлбәттә Золушка инде. Тагын кемне булсын? Золушка нәйгә? Артистлар глейтләр тискәр роль уйныйлар. Менә. Әйе. Миңа тискәре роль бирмиләр. Бирмиләр. Нигә икән? Ринат абый үзен харышын берәр тискәре роль бирегез инде. Юк, синең йөзең бик мөлаем, күзләрең бик акыллы, бик тәртипле. Юк, Гөлназ, бу Синең эшләп күрсәт, шундый мөлаем булмаган ис. Тырышам инде. Бар бирмиләр. Ак чәчәкләрне искә алып киттек инде Резидә Сәләхова белән. Хәзер шуннан үзек карап китик әле. Диләфрүз, сабыр булыгыз. Алды ялмыйм. Аның хәле бик авыр. Диләфрүз. Тынычланыңыз. Ничек булды соң бу хәл? Үземдә сизми калганнан сорап. Әйдә, Диләфрүз. Юк, мен сорап, мен куркам. Әйдә инде. Әйдә. Диләфрүз. Әйдә. Диләфрүз. Мен куркам, мен сорап. Әйдә, куркма, әйдә. Диләфрүз. Әйдә, менә. Менә әйдә. Менә. Әйдә, Диләфрүз. Менә бит, менә. Так. Янышек. Гөлназ, әмінә сен хәзер кіріп киттің еме шуарға Тимир Аяқта өзің қурықсаң да дегенде енді бойны фильм бойынша ағымен тұрмышта сенің өзіңнің қайсы шырақпыда жеңерге туры келгені бар ма? Сенің қурықсаң да ішлерге андай шырақлар бола ма? Ағымен сен өзіңе қаршы келерге туры келе ме? Мен бик көп шырақта өзімні жеңу үстінде ішлем. Мен гел өзімні жеңу үстінде ішлем. Чөнки мәсәлән, бу тормышта кыюлык бик кирәк. Менә мин үземдә кыюлыкны барлыкка китерү өстендә эшлим. Бик күп очракта бу әлбәттә бу бик каршы килә миңа. Ләкин башкача булмый. Бик күп очракта мин шушы кыюлыгым булмаган аркасында бик күп
нәрсәләрдән мәхрүм калам. Әйе. Ләкин үземне эчемнән орышып йөрсәм дә, барыбер мин үземне җиңә алмыйм. Кыюлык белән идарә итә алмыйм. Әнинең тәрбиясе безгә шундый бирелгән сеңлем белән. Без әни сүзеннән, әти сүзеннән гомумән чыккан балалар түгел. Мен гел сөйлим инде. Минем классташлар клубларга чыгып киткәндә, мин өйдә утырып кала идем. Миңа беренче тапкыр урамга, клубка гына түгел, урамга чыгарга рөхсәт ителде, ул мәктәпне бетергәч. Мин шундый без бик кысынкылыкта үстек. Уңга ярамый, сулга ярамый. Менә шундый тәрбиядә үстек, шуңа күрә хәзерге вакытта мин әле дә шул кысалардан чыгып җитә алмыйсың. Әйе, менә шул кысалардан чыгарга тырышу өстендә эшлим. Һәм ул хәзергесе көнгә кадәр. Әмма үзеңне һаман ничек нәрсәгәдер каршы килеп, үзеңне мәҗбүр итеп тәйбемне шулай булырга дип, ул да ардыра торгандыр бит, име? Ардыра. Бик ардыра. Үз табигатыңа каршы килү кыен бит. Ләкин бәлки ул минем табигатымдыр. Бәлки мин ул табигатны әлегә белмимдер. Чыгарып бетергәнсеңдер, име? Бәлки мин аны белмимдер. Хәзер мин әйтәм бер табышмак. Син аның җавабын белергә тиеш буласың. Алар бик җиңел, син тиз табырсың. Һәм менә безнең монда яшьләрдә, аларның һәрберсендә без менә таратып чыктык кагазда язылган берәр сыйфат. Һәм менә син кайсысына төртеп күрсәтәсең, шул әйтәсең. Һәм синең әйткән җавап белән шул сыйфатны берләштерәбез дә. Нәрсә килеп чыга, син шуны уйнап күрсәтергә тиеш булачаксың. Алгы тәпие кыска, шабарга ул бик оста. Сыры тунын сала да ак тунын кия кышка. Куян. Куян. Мактанчык. Мактанчык куян. Allah'ımın kıyrığıma dururken bu kıyanın kulakları nindi ızın. Ay, kapkara. Burnun ışık silkine. Kış tügül ışa yabalaktan kurka, şiklevokunu yarata, sızgırsa ormanını yangırata. Şiklevok yarata? İyi. Sızgırsa ormanını yangırata. Kim bilek? Belki bir kişi yerde midir? Tiyinden... Tiyin, iyi. Tiyin sızgıray mı? İyi. Tiyin? Tiyin. Birinci tam kuruşudu. Tiyin sızgırgan. Hazır kaysa sıfatını sanırız? Ижраларга ярата торган. Худayım. Min orman boylап барам, исемем минем Мәрьям. Кем тели дуслашырга, кыйрыклы тиен белән. Мин барам. Исемем минем Мәрьям. Күрер күрмәс күзләре, шелтәр бәйли үзләре, шелтәрләре түгәрәк, эшли алар үрмәләп. Үрмәкүш. Үрмәкүш. Хасыфаты. Сез. Биюче. Сакаллы килеш туа, берәү дә гаҗәпләнми. Кәҗә? Әйе. Кәҗә. Кәҗә. Так. Усал. Усал кәҗә. Allah. Җиттер буга, мин курка башладым. Біраз моңсуырақ шундай сұрау. Миңа хәзер бик қиын. Үмітсізлікке келіп тірәлгәнә сіз не эшлисез? Мин мороженое ашыйм.
Ярдәм итәме? Юк. Иң беренче очракта мин тынычланам. Булган шул ситуацияны башыннан ахырына кадәр анализлап чыгам. Нәрсә аркасында булган ситуацияга карап, башта үземнән сәбәпне эзлим. Бары тик шуннан соңына нинди дә булса карарга килеп, нишләптер менә мин шулай тынычланам. Төбенә төшеп, нәрсә булды икән уйлар белән. Әйе, бары тик шулай гына. Чөнки ачуланып йөреп кенә, моңсуланып йөреп кенә, әлбәттә бер нәрсәнең дә ахырына чыгып булмый. Соңгы тапкыр караган иң яхшы спектакль һәм иң яхшы фильм. Зөләйха. Башкорт театры. Мәҗит Гафури театры. Әйе, Мәҗит Гафури. Менә шул спектакльне, менә анда мин әлбәттә мөкиббән китеп кайткан идем. Чөнки героинядагы берничә образны бер үк вакытта чагылыш, ул бик зур мастерство. Бик яхшы бер спектакль бар, Куян Эдвардның гаҗәеп сәяхәте дигән. Хәзер шундагы тупсны карап китик әле. Мин Куян. Куян, бу курчаклар кибете. Куяннарныкы түгел. Бик рәхәтләнеп. Bundan senin үзеңне менә шулай берәр кабул итмәгәннәре, синнән көлгәннәре бармы? Мин урта хәлле гаиләдә үстем һәм гимназиядә укыганда барбер яхшырак хәлле балалар инде әлбәттә киемгә карап, шул кием буенча көләләр иде инде миннән. Аннары мине монашка дип йөртәләр иде. Нигә? Чөнки бер кая чыкмыйдым, бер кая бармыйм, бер кая йөрмим, шуңа күрә шул кушаматны тактылар миңа. Ул вакытта әлбәттә авыр еш, чөнки минем дусларым юк иде, әйтик. Чөнки һәрберсе җыелып, урамга чыгып китәләр, төнге клубларга чыгып китәләр авылда. Аралашырга кешем юк иде. Минем шул сеңлем генә бар. Һәм шулай ук якын дустым бар, ул Казаннан кайта торган кыз менә. Менә генә уйлап торам да аралашырга кеше. Менә хәзер театр дөньясында сиңа бик күп аралашырга туры киләләр һәм үзеңне бик каты ачырга туры килә булып чыга. Һәм синең бу театр юлын сайлавың бәлки инде шундый менә шул иреккә чыгу кебек тә күренә хәтта. Алай түгелме? Чөнки синең бүтән эшеңдәге булган хисләреңне дә күнчектеп күрсәтә аласың монда, булган потенциалыңны. Син хәзер күрсәтә аласың. Уйлаган юлы. Чөнки кинәт театрга шулай барып кирип китүең, башта бер төрле полицейский булам дип уйлап. Әйе. Кызык бит. Ничектер үзенә карата үзем белмәгән, үзем туймаган бер инде революционный нәрсә булгандыр инде ул. Чөнки син монашка булып кала йөрде дә. Театрны чәчә китте дә барды. Бик гаҗәпләнгәннәр минемчә, синең кадәр кешеләрдә. Нәрсәсен гаҗәпләнергә? Театр бит ул начар дөнья түгел. Юк, начар түгел. Киресенчә шул. Син үзеңә ябылган шундыйрак кеше булган. Мин әле дә шундый. Менә бары тик үземне үзем сындыру өстендә эшләү аркасында гына. Сәхнәгә чыгыр алдында да мин бер гел куркам. Берәр съемка булса да мин гел куркам. Интервью биргәндә дә хәтта мин куркам. Дәрестә кул күтәрергә дә курка идем мин. Мине шундый сорау кызыксындыра. Дәү әниегез өйрәткәннәрдән кайсысы тормышта кирәк булды? Дәвани. Мин бик иртә дәванисез калдым. Минем әниемнең әтисе әниемә 12-14 яшь булганда
үлділер. Әти яғымнан әбием, менің әдәбиет һәм татар тілі оқытушысы, ол мен икенчеме, үшіншеме класста болғанда үлді. Шуңа күрә мен әби бабай назын көріп үскен бала түгел. Нәрсә күз алдыңа килә беренче дәванеңне дигәштер. Дәвани дигәч, кышытқан искә төшә. Эләктеме әллә? Юк, кышытқан әнидән эләкте. Белмим, нәрсәдер сеңлем белән нәрсәдер әбигә каршы нәрсәдер әйткән безме инде, эшләгән безме, ансын хәтерләп бетермим. Әни кышыткан тоткан да аксыз ятсызлар дип бөтен ишек алды буйлап безнең арттан куып йөри икән кышыткан белән. Без йөгерәбез, безнең арттан әни йөгерә, әни артыннан әти йөгерә, әни артыннан әби йөгерә. Булды җитте, тимә балаларга. Шуннан соң әни без мунчага кереп качканбыз, тотып торабыз ишекне, әни ача бит инде аны. Мунчага кереп кач инде. Ярар, мунча ишеген ачкан, безне әйбәтләп кышыткан белән штаннарын төшереп сырган. Кышыткан тыгып куйган. Бүтән шабыр-шап чыккан. Шундан соң әби менә әйтеп утырган, без монда булай итеп ятабыз. Әби безнең аякларны, арткы аякларны майлый икән. Зөлфинур, син фашист. Менә шул истә калды. Нәрсә эшләгән егесте бу кадерле? Берәр каршы нәрсә дәшкәнбездер инде. Дәшкән өчен әле башлый. Дәшкән өчен. Без бик каты үстек. Кичкенә вакытта булган кыйгаларыгыз хәзер вакытта аштымы? Ашмаганнары бармы? Хәзер уйлап карыйм. Төпләнеп, хыялланып утырган хыялым минем юк. Минем хыялым тора-бара барлыкка килә. Һәм тора-бара мин ул хыялларымны чынга ашырырга тырышып киләм. Син әйттең бит ничектер бер шундый теге шикләрдә үстек дип ничектер. Син барыбер эштән нәрсә турындадыр уйлагансың бит инде, син теләкләрең булган бит инде менә ул вакытта минемчә. Әлбәттә, ул андый шикләрдә яшәгәндә гел чыгасы килә ул шикләрдән. Әйе, ләкин безнең әни бик акыллы хатын. Ул бер кайчанда менә мәсәлән балага сугалар бит, ул бер кайчанда булай гына сукмады. Ул башта аңлата. Менә моны эшләргә ярамый, мин шуның өчен сиңа сугам. Без менә бу шикләрнең без нәрсәгә шундый шикләрдә яшәгәнемдә мин бик яхшы беләм. Һәм мин аны хәзерге фикерләвем белән, шул вакыттагы фикерләү белән дә мин әлбәттә әни эшләгән нәрсә, ул барысы дагы бары тик яхшылыкка эшләнә торган эш. Кадерле тамашачыларыбыз, әгәр дә Гөлназ белән тагын күрешәсегез килсә, Кариев театрына барыгыз. Анда хәзер яңа премьералар чыкты, бик кызык. Күрешербез. Хушыгыз. Хәлил бәгърем, җан кисәгем, куркам кеше сизәр дип. Шәп. Халябаның спектакльның ничек тәмамланганын инде барыгыз да белә. Ә менә Гөлназ, син спектакльның ахырын үзгәртәсең килгәне булмадымы? Юк. Oldu diyeceğim. Син оптимист дим күрә. Мин классиканы бузырга хакым юк. Ә менә дуслар, бүгенге ахыр безнең бүтәнчә булды, Хәлил исән калды. Тормышны үзгәртеп була икән бит, әйбит Гөлназ. Шәп бит, әйбит дуслар.